Сөз оңайынан Россия президенті Владимир Путин быйыл республикаға бірнеше тапқыр келді. Мұның қадар бір төбәктә дә булмагандыр әле. Февральда бірінші келуінің асылы җәмәгатьчелек белән торак һәм уңайлы мөхит ил күләм проекты буенча зур сөйләшү иде. Илдә хәзер дәүләт программаларына тиңләрлек 12 шундый проект бар. Алар 2024 елга кадәр гамәлдә булып, тормыш яшәешнең һәр өлкәсен кулачлаячак. Проектларга өмет чыннан да зурдан. Ил президенты үзе контрольдә тотуы да шул хакта сөйли. Гөлназ Сайфетдинова Татарстанга ил күләм проектлар бер елда алып килгән үзгәрешләрне бәяләде. Иң күләмле эш быел республикада демография ил күләм проекты буенча башкарыла. 30 балалар бакчасы гына кулланышка тапшырылды. Һәр районда бер учреждение дияргә була. Бу 6620 урын дигән сүз. Россиядә иң зур саннарның берсе. Казанда 10, Чаллыда 6 бакча. Демография проекты буенча өлкән буынга игътибар бермә-бер артты. Авыл җирендә яшәүче 65 яшьтән өлкәннәрне медицина учреждениеләренә йөртер өчен 43 транспорт чарасы алынды. 26 районда беренче тапкыр 46 гериатрия кабинеты ачылды. Арчаның Яңа Шүриле авылында 97 урынга исәпләнгән психоневрология интернаты төзелеп ята. Ул киләсе елга кулланышка тапшырылачак. 18 спорт мәйданчыгы төзелеп, ГТОга әзерләнергә кирәкле җиһаз белән тәэмин ителде. Спорт мәктәпләренә тапшыру өчен хоккей уйнак җайланмалары сатып алына. Апас һәм Чаллыда өр-яңа футбол кырлары барлыкка килде. Алар ясалма чирәм белән капланган. Хорошее поле. Здесь мы будем заниматься летом, весной. Раньше у нас не было такого поля хорошего. Национальные проекты – это уникальный инструмент, как мы с вами знаем и понимаем. Ничего подобного раньше по масштабу, по охвату у нас никогда и не было. Ничего подобного не применялось. Кеше өчен иң кирәклесе сәламәтлек. Тармакта гомер озынлыгын арттыру, үлем күрсәткечләрен киметү бурычы тора. Ил күләм проект буенча 18 сакчыл сырхаухана булдырылды. ФАП ачылуын дәвам итте. Шәһәрләрдәге 4 медицина үзәге яңа җиһазлар белән тәэмин ителде. Ярдәм һәркемгә барып җитсен өчен Рөстәм Миңнеханов карары буенча авылларга күчмә сырхауханалар китте. 18 районда 17 меңнән артык кеше тикшерелгән инде. 237 ашыгыч ярдәм машинасы алына. Дәвалау учреждениеләренә өстәмә 170 белгеч килгән. 30 балалар сырхауханасына яңа җиһаз кайтарыла. Посмотрите, вот по здравоохранению. Вот там такие параметры, да, его просто так достичь невозможно. Нужно полностью менять систему здравоохранения. Использовать самые современные технологии. Мәгариф проекты буенча 17 коррекцияле мәктәпнең матди техник базасы яңартыла. Авыл җирлегендәге 97 мәктәптә цифрлы һәм гуманитар юнәлештәге үзәкләр ачыла. 32 мәктәп яңа цифрлы модель техникасы белән тәэмин ителә. 2 мәктәп кулланышка тапшырылды. Мәдәният тармагында үсештә 64 объектның төзелеш һәм капиталь ремонты тәмамланды. Шул исәптән 3 авыл мәдәният йорты, Күкмара һәм Яшелзәндә яңа китапханә булдырылды. 5 виртуаль концерт залы ачу өчен җиһаз сатып алына. 6 кино залы җиһазландырыла. Торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча елына 3 миллион 600 мең квадрат метрга чыгу бурычы тора. Әлегә 2 миллион ярым. Бу тема буенча эшче төркемне безнең президент җитәкли. Айга бер диярлек Мәскәүдә утырышлар уза. Быел 40лап җәмәгать урыны тәртипкә китерелде. Бу зур эш өчен республика Россиядә беренче булып Агахан премиясенә лаек булды. Менә ул кадрлар. Әлеге бүләк төзелештәге Оскарга тиң. Татарстану есть чем гордиться, потому что... Татарстан горурлана ала, чөнки барлык 13 проекты теге яки бу дәрәҗәдә тормышка ашырылды. Пландагы күрсәткечкә ирештек. Рөстәм Миңнеханов карары федераль акчаларга республика бюджетыннан өстәмә чыгымнар кушылды. Экологиягә килсәк, ул иделне чистарту, чиста су, урманнарны саклау проектлары. Болгар шәһәрендә чиста су проекты буенча эш төгәлләнде. Республиканың 7 районында ташландык суларны чистарту кылмалары төзелә. Күзгә күренерлек эшләр быел ярларны ныгытып, елгаларны куркынычсыз итү өчен башкарыла. Яз сайын су баса торган 10 авыл хәзер тынычлап йоклый ала. Куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары ил күләм проекты буенча Казан һәм Түбәнкама агломерацияләрендә ремонт узды. 170 объект, аларның озынлыгы 205 чакрымнан артык. Казанда 88 урам юлы ремонтлана. Зур боҗра төзелә. 1 миллиард 300 миллион сум акча тотыла. Успехи Татарстана. Ил күләм проектлар өлкәсендә Татарстан уңышлары бәһәссез сәламәтлек саклауны гына алыр. Медицина дәрәҗәсе, квалификацияле кадрлар җиһазландыру бар да югары дәрәҗәдә. Тот уровень инфраструктуры, который создали для жителей Татарстана. Татарстанда яшәүчеләр өчен булдырылган инфраструктура дәрәҗәсе бик югары, хастаханәләрегез заманча, халыкара стандартларга туры килә. Татарстан, на мой взгляд, признанный лидер. Минем карашымча, Татарстан лидер. Төбәкләр арасында ничәнчедер урында дип чагыштыру да урынсыз. Сыйфат, цифрлы идеяләрнең саны, уйланылганнарның тормышка ашырыла
ачыла бару буенча. Ил күләм проектлар буенча быелга план тулысынча үтәлә. 26 миллиард сум федераль һәм республика акчасы тотыла. Бу проект әле киләсе берничә елга да илнең төп документы булып юл күрсәтеп торачак.